Bu taş şeşek gene bala. Lugavoy mine bunda mine bütünüsü de. Bunda Kalüşke de buldu. Donnik başta buldu yine. Donniklar bu yıl otatırgan yıl ul Şirizgot ota donnik. Умарташылык белән Абдукаевларның инде 3нче буында килләре шөгыльләнә. Әтиле улы Фатих белән Айнур һәр вакытта бергә. Фатих тәҗрибәле умартачы. Ул бал кыртларын 44 ел үрчетә. Менә бусы Располтины хәзер. Булар кызгылыкка Августовскийлар, булар кышка торган Располтлар, буларны инде бик кадерле инде булары. Хәзер ягында да шулай була инде. Кепкә да шулай бу. Аннан хәзер инде без менә тизрәк ашыгабыз. Тегесен алып тагын бер. Располт күбрәк салдырыр өчен пустой рамка куярга кирәк була хәзер берничәне. Менә Андый күпле булса һәйбәт инде. Айнур элемтә өлкәсендә хезмәт куйса да, бу эшне дә үз итә. Ул кече яшьтән әтисе белән умарталыкта. Хатирәләр яңара. Ситкегә булай шүгәләп утыра да, мин аны шулай кигерәм дә, монауыннан бантиклап бәйләп куяйым. Шушы ситкедә утыра берәй шайтырып, сәгатьләр буенча мине карап умартада. Менә шайтырып, менә һәр үсе һәр кигереп булмый. Һәр үсе киеп эшли. Фатихның хатыны Зәйтүнә дә бу эшнең башыннан ук. 76 елдан бирле. Шулай Фатих белән бергә эшләп киләбез инде. Башта ничек кыен булдымы өйрәнергә? Кыен булды. Аллергия булып, ирем китте, хәзер берсе дә юк. Киленнәре Зөлфия балалар бакчасында тәрбияче. Умартачылыкны да тиз үзләштерә. 2001 елны кияүгә чыктым. Шулай кушылып, әниләргә, әтиләргә бал сыгырга чыга башладык бергә. Эшне яратам. Әтиендә яшакта, балачакта тота иде умартаны. Шул бергә кушылып, алар белән эшлибез. Тиз эшләү өчен тәҗрибә белән осталык та килә. Менә бу әйбәт рамка, менә распечатанная рамкага, грубо говоря, берәр минутлап китер инде. Умартачының саклык чарасы, әлбәттә, ул маска булырга тиеш. Менә күрәсезме, умартачы бери. Умартачыларның инде бер-берсенә ярдәм итүе, аларның бер-берсендә якын янәшә урнашуы, ул инде аларга зур булышлык. Абыйлы Нәли Илгиз белән Илдус Минебаевлар умартачылык белән 10 ел шөгыльләнәләр. Шулай да бу гаилә кәсебе икән. Если уяганда потом үстеп эшләватлар, әти әниләр займаестә 76 елдан биле калды. Әмма Михаил өчен бу яңа шөгыль. Ул әле канатлылар белән 7 ел элек кенә кызыксына башлаган. Это сотовый мед. Ну, мед у нас здесь что, цветочный, разнотравие. Балны урнаштыру усулында тапкан. Бал салуның 3нче зур долкыны башлана. Бу елны умартачылар өчен уңышлы бал елы дип санарга мөмкин. Чәчәкләр диңгез кебек, һәм шуңа күрә татлы ризык та күбрәк чәчәкнеке. Һәр эшнең үз этабы бар. Бу вакытта һәр сәгать кадерле. Минашлар куеп монанда. Моннан соң әйләндерәбез инде. Элекне бары кул белән әйләндерә, хәзер менә электрическийне аккумулятор белән алдык. Уңгай бик. Шуның менә хәзер эш тизрәк бара. Кызу итеп әйләндерми, токтап. Соң үзенең бер минут ярым әйләнә дә. Еллык хезмәтнең нәтиҗәсе бал чыгару мизгелләре. Айына карап балда төрле төсле була. Буйлы хезмәтчәннәрнең балы бер төрле чәчәкләрдән генә тормый. Беренче татарский клеонда электрине азактырып булмады. Аннан соң менә хәзер шушы yerдә торабыз, монда инде икенчесен сыктык менә соң. Шундый ук төс булып чыкты бәрабәр. Иң азакы 3нче сыктык бу ел. Күп сыгып булмады. Менә светлырак булды инде хәзер. Умартачылык ул әлбәттә гаилә, күмәк хезмәт. Ике малай, бер кызыбыз бит инде. Малайлар алар шуштырырак бит инде. Алар нык помогайта, киленнәр хәзер помогайта башлады. Эшләгәнне белми дә калабыз. Бал кыртлары никадәр безнең сәламәтлегебезгә, безнең тормышыбызда зур роль уйнаганын яхшы беләбез. Табигый, файдалы, җирле балны җитештерү өчен Оренбур шартлары уңайлы. Гәрәбә ашамлыгы әгәр дөрес булса, аны ашарга кирәк. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Татарлар.